Питрау бейреміндәлі біз жүрейбіз, икі құлыбыз ғала кел ошлап. Питрау табиғатны ұлылау, оңа табыну, бергенлеріне шүкір иту, матурлыққа, табиғатның иркінлігіне мәтхия жырлау. Шулай ук халыкның алда тұрған ұлы һәм жауаплы эшләре игеннәрне урып җыю алдыннан ял итеп алу бәйрәмеде. Бу бәйрәм ел сайын Татарстанның Зәй районы Кашкатау итәгендә зурлап үткәрелә. Кадерле зәйлеләр, хөрмәтле карындашлар, сез өчен күңелдән Питрау бәйрәме белән котлыйм. Питрау күп милләтле районыбыз халкының яраткан бәйрәмнәренең берсе. Ул җитди эшләргә керешер алдыннан көч туплап калу бәйрәме. Питрау елдан-ел ямлы бизәкләр белән туллана, дуслык, туганлык җипләре ныгыта бара. Быел бәйрәмебез үзенчәлекле онлайн шартларда уза. Әмма бу чараларның әһәмиятен киметми. Зәйлеләр милләтара мөнәсәбәтләрнең кыйммәтен яхшы аңлыйлар. Бу исә икътисади һәм социаль уңышлар белән бергә борынгы Зәй җирендә тынычлык һәм иминлек нигезе булып тора. Хөрмәтле дуслар, Питрау бәйрәме милли гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерүгә яңа көч бирсен, республикабыз, районыбыз иминлеге, ныклыгы өчен игелекле эшләргә рухландырсын. Сезнең барыгызга да саулык, сәламәтлек, уңышлар, бәхет һәм иминлек телим. Бәйрәм белән. Питрау җәйнең нәкъ кыл уртасы. Бу көнне тереклек, үсемлекләр дөньясында зур үзгәреш чоры башлана. Нәкъ көн уртасында кошлар сайраудан туктый. Бу көнне җыеп киптерелгән кыр чәчәкләре барлык авырулардан файдалы диләр. Шуңа күрә иртәнге якта басу кырлардан, урманнардан җыеп кайтылган кыр чәчәкләре белән өй өчен капка һәм кыймаларны бизәгәннәр. Бик матур булды инде Натуш, бик матур булды, бәйрәмчә булды. Тырышам инде, бүген бит Питрау. Бәйрәм шул. Бәк катәр әзерләндек. Туганлык җипләрен ныгытыр өчен, җырак җирләрдән барлык туган тумачалар кайта. Менә шушылай итеп җыйнаулашабыз. Юла буенча Питрау тәкәсе дә суйдык бүген. Аш пешерәбез, Ходай кушса. Ой, нәштүк, исәнмесез, ничә хәлләрегез? Менә мин сезгә Питрау тәкәсе пешереп килдем. Нашти, ишеттеңме син? Бүген бит теге Җилсәй Аннаның кызын сорарга киләләр. Менә икән. Айса, пықырауга гөрләтеп туй итәләр инде. Шулай итәрләр. Кара әле синең Натуша кайда, ул күренмәй. Алар бит бүген урманга менеп киттеләр. Бүген бит җиләкләрнең самый файдалы көннәре. Карагыз әле, үзләре дә кайталар бугай. Менә бит кайтып киләләр. Каралып кайтып җиттеләр, күпме чәчәк җыйдылар. Җырак әби, син әйткәнчә 12 кырдан 12 төрле чәчәк җыеп кайттык. Исеңдәме, син безгә әйткән идең, бер юла өйрәтәм дип. Кызым, мин сезгә бер электән калган Питрау вакытындагы җылауны өйрәтермен. Менә шушы чәчәкләрне
jıyıp 12 kırdan, şuşu çeşeklerini jıyıp minder astına salasın. 12 kırdan, 12 çeşek, 12 jigit. Benim düşlerime kirdi beytirsiz. Tünne sizin düşügüzge ulaşak jigitigiz kirir. Meğiz kızlar. Şundan mı işlerinizi evet? iyi. Şulay deydik biz. Hatırlıysan Tatay, biz yaşaklarda mene şuşunday matur ettirip teqiyeler ureydik. Şuşunday teqiyelerge hoş isli ulenlerde kıstırıp kuygaş. Jıl sayın Petrov şiberi ettirip senin başına teqiye kigirteleriydi mene şuşulay ettirip. Olaydı sol. Şiberiydim sol şokta. O biz yer şaklarda, şabak tavları, bizim jırlavlardan gırlep duradır iyi. Ol garmın tavuşları. Eyde güzel bağlar, sizde bir gırleti güzel yakın tireni. Edegel. Yazgı kırışları tamam indi beyrem itebiz. Yazgı kırışları tamam indi beyrem itebiz. Ağılı bıylap garmon oynap jırlap biye bütebiz. Ağılı bıylap garmon oynap jırlap biye bütebiz. Ey şul, şulay şul, jırlap biye bütebiz. Şillesi bişenisti bütün halık bılında. Şillesi bişenisti bütün halık bılında. Kişlerin garmın talışı yangırı su buyunda. Kişlerin garmın talışı yangırı su buyunda. Ey şul, şulay şul, yangırı su buyunda. Bizning xalq xizmetsiye yalqanlardan güle ol. Başqalarga örnek bulup gurur yaşay bile ol. Yal etkende dertli jırlar tınmıydır garmunları. Мәңгі şulay yangırasın tirli millet mыңнары. Ынтылмасын яңғырасın tirli millet mыңнары. Birden bulik birge bulik biz avıl malayları. Sizleri şöyle yaşım, sizleri şöyle
Туйдык, биештек. Хәзер Кошка тау итәгенә Петров бәйрәменә киттек. Кадерле дуслар, туганайлар, мин сезне Петров бәйрәменә котлыйм. Алай гына да түгел, Петров бәйрәменең котлавын мин Сәвәлә авылында җиткерелүче чиркәү каршында ясыйм. Чөнки Петровга сезгә килеп җитә алмадым. Менә шулай телевидение аркылы сезгә сәламымны җиткерәм. Исән имин булыгыз, таза торыгыз. Киләсе елларда матур итеп, элеккечә итеп, кулга кул тотынышып, түгәррәк уеннар ясап, бәйрәм итәрбез әле Петров бәйрәмен. Ходай кушсын. Петров көнне Крәшен халкы пишәнгә төшкән. Чалгы белән сәнәк алып, кояш чыгуга бөтен гаилә җыелып, пишән җиренә барганнар. Николай дәдәй, сандалыңны алдыңмы? Алдым. Арбага куйдым инде. Әйбәт булган, Николай дәдәй. Бәшеләй, син гармуныңны ник алдың? Пешәнгә барабыз, уенга түгел. Ничек инде? Ял иткәндә җырлашып алырбыз. Ярый алайса, әйдәгез, гармунны чалгыны ал да киттек пешәнгә. Башлыйк. Күрешерләр киткән, ай пешәнгә. Әйдә бездә бар әле пешәнгә. Су буенда калтырган, чәчәк атлый калдырган шул. Узган чакта кәмей калмас, җирлек калдырган шул. Узган чакта кәмей калмас, җирлек калдырган шул. Сезне беләбезгә, туры килде. Үзебезгә җырлап бәйләгән. Француз җаулык киштәдә, бөтә бишәдә шул. Сезне белән күрешүләр кермәгән төшкәдә шул. Сезне белән күрешүләр кермәгән төшкәдә шул. Ай,
быйыл пешенне бигрәк уңган икән. Быйыл кышка пешенне бик күп әзерләрбез боерган булса. Әйе, шәп була быйыл. Нату җиңгәй, әйдәле, теге бер матур җырыңны сүз әле. Әйдәге җырлыйбыз. Әйдәге. Шәннәрне безләр шабыя. Шажылдатыр шалгыларны. Буда яшемерләрне узарда китер. Уйнап кына көлүп калайык. Буда яшемерләрне узарда китер. Уйнап кына көлүп калайык. Ой, рәхәт булып китте күңелләргә. Беләсезме, шуның хәтлек рәхәт. Әйдәгез, эшне башлап җибәрик. Аллага тапшырыгыз. Әйдәгез. Николай дедей, шалгам ütleyi başladı bir tane. Biraz şükür birelim пожалуйста. Әйдә, шукып бирәм. Менә от шабабыз икән, Алла бирсә. Менә шулай, молодец кулларыңа оста икәнсең, бигрәк әйбәт шүкисең, булдырып эшлисең. Шабабыз икән балаларга пешән быел, Алла бирсә. Шабабыз. Молодец. От шулай, менә. İşmetinde senin oy iştime nigetine lemirsin oralarda bizim oy yarattın nigetine Kara küllüne kara, yüreğim yanıyor. Alma bakasın, terezeler yanıyor. Ellesine sürgen, bütün dünyanın Bugün bit beyrem, Petrov beyremi kızlar, eydek zeli, zilekler, ziygalı, ulenler.
Кич белән җыйнаулашып Петров бәйрәменә төшәрбез, җырлашырбыз, биешербез, төрле уеннар уйнашырбыз. Әйдәгез, карагыз әле кызлар, җиләкләре күп, җыярга гына. Әйдәгез, килегез кызлар, монда җиләк күп бит, карагыз. Кызлар, мин берне дә табам. Әллә картаюы киткән инде. Булгандыр. Әйдә, безнең белән җый, әйдә. Җиләкләр күп бит. Бигрәк матур да инде безнең зәй яклары име кызлар. Шулай. Бигрәк матур. Кызлар, әйтегез әле Петров турында нинди сынамышлар беләсез? Петров җитә, җәй үтә. Петровдан соң кышлар да сайрамый башлый бит. Петровдан соң сандугачның теле, үләннәрнең тәме бетә. Кызлар, мин ip яп килдем. Җиләк белән ip ясарга, әйдәгез әллә җал итеп алабызмы соң? Җырлап та алырбыз. Әйдә, җырлашып алыгыз. Җырлап алыгыз. Сандугач төшкән багырга, канатларын кагырга. Сандугач төшкән багырга, канатларын кагырга. Тауларга килдек әле, бер җырлашып багырга. Тауларга килдек әле, бер җырлашып багырга. Чәчәкләрдә җыйганыгыз икән, кызлар. Петровга ничек чәчәк җыймыйсың? Ай, кызлар, быел пешәннәрнең исләре. Исенә исерерсең менә, кызлар, эй! Шулай. Петров пешәненең сихәте дә бик күп диләр бит әле аның. Шушы малларны шул пешән белән ашатсаң, җыл буе да ширләми диләр. Эй, шул дөрес әйтәсең, татай. Малларга гына түгел. Петров көне 12 төрле үләннәрнең сихәте кешеләргә дә бик файдалы ул. Менә җыйып битәре, җиләге дә бар. Ромашкалары да бар. Җәләби дә бар. Әйе, менә бөтенесен дә тырыштык инде, җыйдык инде. Әле бүре чәчәген дә алдым менә. Шулай. 12-гә тутырырга. Утырыштыгызмы, кызлар? Ипидән авыз итегез дә менә кичәгенә җыйган җиләк пирогыннан авыз итегез иң беренче. Кил әле. Яманнарыбызны әйтеп кабыйгәле, җыллар тыныч булсын. Җитешкән, карагыз әле. Барыбыз да исән сау булып, ипейләребез мул булсын. Әйдәгез. Ходай бөтенебезгә дә исәнлек, саулык биреп әйдәгез. Рәхмәт сезгә. Амин, шулай булсын. Шәп кисүчеләргә Тыныч. Бигрәктән. Тынычлык белән шушы җиләкләрне, малларны асырап, пешәннәрне ашатып, Камыр әлләни түгел. Тәмне. Тыныштырсын.
Эй, туганайлар, әйдәгез озаклап утырмыйк яме. Кич белән бит бүген безнең Питрауга бәйрәмгә барасы бар. Әйе, барыгыз җыйналышып чыгып китәбез, рәхәтләнү гармуннар уйнатып. Питрау көннәре әле ул мунча сыбыркысы әзерли торган вакытта. Сыбыркы белән чабына мунча кирүгә ни җитә? Әлеге рәхәтлектән мәхрүм калмас өчен мунча сыбыркысын алдан кайгыртуың хәерле. Дәва үзенчәлекләренә ия булсын, яфраклары кыелмасын, мунчалага әйләнмәсен өчен сыбыркыны рәтен, вакытын белеп әзерләргә кирәк. Питрау бәйрәме тирәләрендә әзерләнгән сыбыркы аеруча шифалы санала.
Әйдәгез, безнең якларда Петров бәйрәме иң көтеп алынган бәйрәмнәрнең берсе. Безгә кунакка килегез, җырлыйк, уйныйк, бәйрәм итик. Бу бәйрәмнең һәр авылда үзенчә бер сыры бар. Яшьләр, кызлар, әби баба 40 чәчкә җыяр. Мин дә авылым болыннарыннан чәчәкләр җыеп, Петров букет алып килдем. Мин сихерче түгел, тик шулай да табигатьнең серен беләмен. Менә бүген җыеп кайттым 9 төрле Петров үләнен. Бу көнне төш вакытыннан соң кошлар сайраудан туктый. Барлык кызлар чәчәк җыеп, капка кыйманы чуклый. Капка кыйманы гына түгел, кызлар әле Петров чәчәкләреннән матур итеп такайлар үреп кигәннәр. Кызлар арасыннан иң матурын сайлап алып, аңа Петров шибәде дип атаганнар. Менә мин дә бүген такыялар үреп килдем Петров чәчәкләреннән. Атай бабаларыбызның йолаларын искә алып, менә Петров шибәре бар бездә. Менә китим әле сиңа. Карагыз әле нинди матур. Матур. Эшем тора. Безнең якларда җиләк пируклары белән килгән кунакларны сыйлаганнар. Петров пирукларыннан тияберсен итегез әле туганайлар. Көмештәй саф сулы, җаннарга һәм тәннәргә сихәт бирүче, үзем эчеп үскән чишмә суы белән самавыр куйдым. Чәйләрем әзер, җиләкләр, пируклар, үләннәр белән тәмләп чәй эчәрбез, Алла бирса. Эчәрбез. Елдан елга көтеп алам. Мин Петров бәйрәмен, махсус шушы бәйрәмгә дип, мин себерке бәйләдем. Себеркеләр бәйләдем мин утырып. Кышытканнар, мәтрүшкәләр куйдым эченә. Шифалары күбрәк булсын диеп, сәламәтлегебез өченгә. Себеркеләр була төрле. Петров себеркесе ул үзгә, илебезгә тынычлык, истәлләргә муллык, исәнлек, саулык. Телибез без сезгә. Сандугачлар талга кунып, баласын кагындыра. Без бәйләгән бу себеркеләр 1000 чирдән арындыра. Әйе, Петров бәйрәмендә генә барлык төрле үләннәр, себеркеләр шифалы була. Шуның өчен безнең электән әби бабаларыбыз Петров бәйрәмендә төрле шифалы үләннәр җыйганнар. Һәм дә себеркеләр бәйләгәннәр. Петровда бәйләгән себерке бик шифалы була. Файдасы күп. Кышкы салкыннарда мунча ягып, шушы себеркеләрне белән чабынып җибәрсәң, бөтен сәламәтлекләребез артып китәчәк. Шулай. Менә без себеркеләрне бәйләргә әби бабайлардан өйрәнеп калдык. Менә шулай иттереп себерке бәйлиләр. Бездә керәшеннәр. Әйе. Ой, usta ittirib beylisiz deyindir. Bizni sımam, usta ittirib pişen çoba bilesizmi siz? Kızlar, itege pişenge düşebiz. Pişenge? Siz pişenge ezir misin Ali? Ezir. Şoğularımı şükülgen. Eydəgiz, nar sınap qarıyıq Ali. Yıraklar bilen birlikte pişen şebasımız var bir. Eydəgiz, şoğularımızı sınap qarıyıq. Olarga sınatırga yaramaz. Eydəgiz, bundıralar miken? Eydeli doğanay bir gelir başıyı, kuşlar eminem giyime, kuşlar eminem giyime. Petrov meşenleri, kakuşlara sağ
pişirdik, pişenlerini şaptık, ulenler jıydık. Eydəgiz əli, Qarşıqa tauğa Petrov beyramına barayız. Yemli Zeyn'in uyları şaulap bu sefer şul büdürer kılları yaz jitkeş gider Zeyn'in buzları irten turup işke çıra jigitler kızları bizim jigitler motorlar jigitler batırlar kızlar motorlar Zey yağı güzel yağ Petrov bayramı ol Zeyn'in ultası diye atala men sizne şul oңuşlarınız bilen Petrov bayramı bilen tebrik ederim. Sen sağ, oңuşlu hizmette yaşayınız. Donlıklı turmuşla devam ediniz. Hoşsuz. Petrovni tabiatda şotlanıp kütüp tura. Jayning o'rtasi da Petrov şul. Ol kunni umartachilar bog'la yirtib qaraganlar, umartalarini tekshirganlar. Mine biz de yaşlarga yerip Petrov bayramına bulungan çeşekler ziyarga bardık. Sizge şifalı çeşekler alıp geldik. Matruşkalar, Petrov matruşkalar sizge. Jilesen ağız iti güzeli. Rahmet, rahmet. Barımızga da eyde güzeli konaklar. Turdan ötügüz. Qora güzeli. Alexander dayının bol nazir tuğul buğay biteli. Şu. Şu istelde görünmey. Hazır. Ülgürmese de ülgürttüm indi. Bu kurtlarım uçtuğuna karali. Gerezlerimiz tuğup dura. Ne bite? Rızık kayasın indi. Benim ısı eşi bol. Susağansızdır. Ciraklardan kendiniz bitey mi? Bana da solu güzel ansında. Eydeli karşık. Gerezni kisip ciberi geli. Bana bol bir tuğ. Büyük faydalı nerse. Yeş kızlarga yeşliklerin saklıydı. Şiberliklerin saklıydı. Mine şul ayttırıp. Eyde güzeli. Gerezni bol kisip güzel. Olay sen mine kubrek salanı. Eyde, sina da sağırmın. Eydeki soğutlar, koyarlı bizden. Koyarlı kaçışımız. Unutup da turan iken Alexander dedey. Ben Petrov severke salıp geldim. Bitbitler de kuşup beyledim. İldiye tuttuğunu eğlendire şabarsız. Şifası bizim. Oh, digerek temni o Petrov severkelere. Rahmet bek zor. İsenlikte bulsun. Bolunda agrafine büyük matur jırlagan idi. Eyde güzeli jırlatıyor hele bir. Eydeli. Ormanlarda yürüdüm bir gün sola bir kuş islin arası yürek yaralarım düzeltelim
Жырлыйсың инде, Аграфина. Рәхмәт бирек, матур җырладың. Кәтернә түтей. Сез яшь чакларда Петров бәйрәме ничек үтә иде ул? Эй, күңелле узайды ул. Шуны сөйләп китәсем килгән ие. Ул сакта безгә 6 гына яшь булгандыр. Петровга дип әниләр бик кистән үк коймагын изеп куяр ие. Аны иртә белән җоңартыр ие. Аннан соң иртә белән пишкә жагып коймак пешерер ие. Казан астына жагып суйган әтәсләрен сис тартып аш салып куяр ие. Аннан соң үзе Петровга дип менеп китәр ие Липа турманына. Анда җиләген җыядыр ие, чәчәген, мәтрүшкәсен, 40 төрле чәчәк җыеп кайтадыр ие. Алар бөтенесе, Петров чәчәкләре бөтенесе шифа дип атала инде алар. Шуннан соң кайткач Петров пирыклары пешерәдер ие. Без аны көтеп утырадыр ие. Ул пирыкларның тәмлелекләре. Шуннан соң Петров пирыклары ашагач кичкә таба түтиләргә ярып без дә болынга китәдер ие. Яшьләр, кызлар җыелышып инде шунда уен ятыйлар, төне буе шунда уен ясап чыгалар. Без инде кич булгач кайтып китәдер ие. Яшьләр кайтмыйлар, иртәнге кояш чыкканны көтеп шунда әле бәйрәм итәләр. Шуннан соң җегетләр кайчакта Петров кызларын урлап та китәләр ие. Менә шулай да булгалыйдыр ие. Аннан соң инде без Петров пирыкларын ашадык та инде шунда тора, тәмнәре һаман да тора. Шуннан түтиләрдән үткән җырны мин бер сезгә җырлап та күрсәтәм. Нәребез үтеп бара, сәгатен минутын санамай. Әйдәгез туганнар, безләр җырлашыйк. Петров үткәч кышта сайрамай. Икеләр дә күккә айлар кычкыра. Ике әрәмәне бер итеп, бергә җыелышкач безләр җырлыйк. Петрова торсын геретеп. Менә яшьләргә истәлеккә нинди матур җырлар кала. Эх, бер җырлыйсы килеп китте. Әйдәгез әле, кара-каршы бер җырлашып утырыйк. Петровның бәйрәмен шундыйча уздыралар, ике улда җыелалар, бала шаялалар. Урыннары, кызлары, чәчәкле болыннары, шул чәчәкле болыннарда итүрә уеннары. Олай итәргә кирәк, болай итәргә кирәк. Хуҗаларга рәхмәт әйтеп, юлга чыгарга кирәк. Хуҗаларга рәхмәт әйтеп, юлга чыгарга кирәк. Рәхмәт әйтеп, юлга чыгарга кирәк. Әйдәгез, кузгалыйк, суга калабыз бит. Петровга барабыз. Хуҗаларга. Тәмле булды. Әйдәгез әле Кашкатауга барыйк әле Петров бәйрәменә. Әйдәгез
Артта кабыл алган, эй көңелдәгем бер үзең генә белүче. Аграш суларына басма салдым, узган барганнарда жүрөргә, жырак араларны якын итеп, наруш килдек сезне күрергә. Туганнар, хәзер уен уйнап алабыз. Утын яру. Карыйк әле. Егетләр көчлерәк микән, кызлар көчлерәк микән? Әйдәгез, башлыйбыз. Әйдәгез, башлыйбыз.
Өлгет өтей! Не пішіресіз? Петрау шулпасы? Петрау текесі суйдық. Ей, бәйремнен сын қызлар! Петрау текесінен шурпаш исіміз бар екен әлі! Қазір туғанайлар, бәрәңгі жей ойнауыз тұрма білен. Кім көпмі жия? Шуңа зұр баллар. Әйдәгіз әлі? Болды. Әйдә. 1, 2, 3. Молодцы, молодцы, жарар, мұнса қоянларға қасырын, деймі? Туғанайлар, Петрау бәйремінде яратып ойнатыла тұрған ойынның бірсі. Әйдәгіз әлі, жігітлеріміз тау бетінен татларға отырып суып чәлір. Қайсы бірінші болыр екен, қариқ әлі? Әйдәгіз! Яшьләр түнне болында, қырда, урман аланында көңел ашып үткәргәннәр, төрле уеннар уйнаганнар. Бәйрәмнең иң кызык мәле болында елга буенда учак кабызу. Бу гырыф-гадәт шулай ук борынгыдан килә. Халык учак тирәли, әйлән-бәйлән уйный, җырлар җырлый. Кадерле карындашлар, менә Петрау чагы яна. Инде Петрау үзенең азагына якынлашты дип әйтергә була. Шулай да быел менә күрәсез, Петрау аланында булмаса да, без сезгә Петрау бәйрәмен бүләк итәргә тырыштык. Петрау зур бәйрәм. Керәшен халкында, барлык бүтән халыкларында бергә берләштерә торган бәйрәмгә әверелде. Шулай булсын. Киләсе елга Yıllar үзгәреп, менә мондай өндәр үткәннән соң, киләсе елга сезне барызында шушы Петрау аланына чакырабыз. Шушы Петрау учагының янында әйлән-бәйлән бәйрәмен үткәрергә